Улугбек 14-нче гасырда башкаласы Самарканд булган гаять зур дәүләтне үзенә буйсындырган һәм бөтен Азияны яулап алган Аксак Тимернең оныгы була. Әмма варис бабасының изеннән китмәгән. Бу сугышларга караганда ул фәнне өстенрәк күргән. Улугбек Султан гына түгел, математикта, шулай ук күренекле астроном да булган. 1420 елда Самаркандтан ерак түгел, ул 3 катлы обсерватория бинасы төзи. Бина эчендә төп корал урнашкан була. Пычмак үлчи торган меридианлы секстант. Бу кабыргасына куелган 40,6 метр радиуслы әйләнәнең 4тән 1 өлеше. Ягъни бу пычмак үлчәгеч дугасының радиусын Истанбулдагы Әйя Суфия мәчете гөмбәзенең биеклеге белән тиңләштереп булган. Вертикаль түгәрәкнең эш өслеге уртада тирән буразна белән бүленгән. Шуңа күрә ул әйләнәнең бер-берсе белән янәшә торган 2 дугасына охшаган була. Бу дугаларның икесе дә мәрмәр плиткалар белән тышланган. Өсләрендә градус сайын үткәрелгән һәм тиешле гарәп цифрлары белән билгеләнгән бүлемнәр сызылган. Үзәк буразна эчендә яктырткычларның горизонттан биеклеген төгәл хисаплап чыгару әсбабы булган кичкенә арба хәрәкәт иткән. Тасвирланган меридианлы секстант армиляр сфера һәм астролябия ярдәмендә ул заман өчен иң төгәл яңа астрономик таблицалар төзелә. Бу 1018 йолдыз кергән каталог була. 17-нче гасырга тикле аңа тулылыгы һәм төгәллеге ягыннан тиңнәр булмый. Обсерватория галимнәре тикшеренүләренә караганда, йолдызлы ел 365 көнгә, 6 сәгатькә, 10 минутка һәм 8 секундка тигез. Булар барысы да бүгенге көн саннарыннан 62 секундка күбрәк. Ягъни исәпләүләрдә тайпылыш нибары 0,10% тәшкил иткән. Кызганыч, тәхет өчен ичке сугышлар Улугбекнең үтерелүенә китерә. Аның казанышларын вахшиләрчә талап бетерәләр. Ярым җимерек корылманы алга таба башка биналар төзелешендә кулланырга дип сүтәләр. Улугбекнең астрономик тикшеренүләр өлкәсендә иң якын тарафдарлары күзәтү материалларын саклап калу өчен Самаркандтан чыгып китә. 1577 елда Истанбул обсерваториясына нигез салучы астроном Тақиюддин әш-Шами төзелешкә акчаны Султан Мурат 3 бирә. Обсерватория шәһәрнең Анатолия өлешендә, калкулыклардагы иң зур бинада булган. Бу төнге күк йөзен киртәләрсез күзәтергә мөмкинлек биргән. Баш корпуста китапхана һәм техник персонал өчен бүлмәләр урнашкан, ә башка корылмада астрономия әсбаплары сакланган. Астрономик күзәтүләр өчен Европада танылган астроном Тихо Брага кулланган шул ук кораллар диярлек кулланыла. Алар арасында бик зур армиляр сфера һәм механик сәгать булган. Алар ярдәмендә планеталарның торышы һәм хәрәкәте үлчәнгән. Кызганыч, Истанбул обсерваториясе социаль-сәяси сәбәпләр аркасында Султан тарафыннан җимерелгән. Шуңа да карамастан Тақиюддин бай мирас, астрономия, математика һәм мөхәндислек фәннәреннән китаплар калдырган. 10-нчы гасыр азагына кадәр католиклар көнбатышында астрономия дәрәҗәсе шактый түбән булып кала. Астрономиядән беренче профессиональ хезмәтләр гарәпчәдән латин теленә тәрҗемә ителә. Астрономия укытучысы француз Герберт Авриллак Испаниягә сәяхәт кыла. Ул вакытта Испанияның көньяк өлеше булган Андалусия гарәпләр тарафыннан басып алына. Герберт астрономия һәм математикага караган берничә гарәп кулъязмасы сатып алып, аларның кайберләрен латинга тәрҗемә иткән. Тәрҗемә эшчәнлегенең иң югары ноктасы 12-нче гасырга туры килә. Итальян Герард Кремонолы гарәп теленнән латинга 70тән артык китап тәрҗемә иткән. Алар арасында Птолемейның Альмагест, Евклидның башлангычлар, Феодосийның Сферика, Аристотельның физика һәм күк турында дип аталган хезмәтләре була. Иң киң таралган астрономиягә кагылышлы университет дәреслеге Әл-Фәрганинең йолдызлар турындагы фән элементлары турындагы китаплар нигезендә төзелгән. Европа астрономиясе 15-нче гасырда гына Вена астрономнары Пурбах һәм Региомонтан эшчәнлеге нәтиҗәсендә мөселман дөньясына чыккан. Мөселман астрономнары теориясының Ренессанс Европасына үтеп керү юллары әлегә билгеле түгел. Бәлки, тапшыру буыны ролен Византия уйнагандыр.
Аның кайбер галимнәре ислам астрономия мәктәпләрендә белем алган.